Үндәме иркәм таныш кайнак икән. Элек бит менә без яшь чакта дип әйтик инде, без бер кешегә бер солистка йөридек концертларга. Менә Фәридә апа концертларына йөридек, Илфак Смаков концертларына, Филүс Гәрәев концертларына, Әлфия апамы, Илһам абыйларның менә шушындай бер артистка гына йөри торган иде, халык иркелеп йөридек бер исемгә. Хәзер концерт була башласа, только татарча солянкамы анда, башкортча солянкамы, шундай анда Башкортстаннан 10 кешеме, Татарстаннан 20 кеше җыелып алып, шундай менә бер укмашкан бер төрле шушындай концертларга халык күбрәк йөри, ничектер. Бөтенләй замана ничектер әллә нәрсә булып китте. Әллә халык безнең бозылдымы? Әллә без артистлар үзебез бозып беттекме менә шулай солянкалар белән? Элек ул артист, ул миссия дип әйтергә мин. Ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән, ул шулай ук сәләт, талант. Хәзер мин аптырыйм инде үземдә. Сәхнәдә плюска җырлауны рөхсәт итмәсәләр, тайсалар, тегендәй мондай кем акча түләпме, кем ниндидер шундай юллар белән сәхнәгә эләккән икән, ул андый кешеләр инде төшеп калырлар дип уйлыйм мин.